Сагынышлы хат башы, өченче март, 31 март, 42 ел. 31 март, 42 ел, сагынышлы хат башы. Сез ки газиз күргән әти белән әнигә улыгыз Хәйрулладан бик сагынып бик күп сәлам. Шулай ук туганнарым Латыйфага, Рауләгә, Миннахакка, Зәйнуллага, Матур сеңлем Рабигага бик сагынып бик күп сәлам. Сәлам шунда үзем хәзергә исән-сау, сезнең дә исәнлегегезне теләп калам. Менә мин 26 нчы мартта Мәскәүдән хат салган идем. 29 нчы мартта Мәскәүдән киттек 200 чакрым Смоленск ягына. Сугышка 15 чакрым җитмәс. Менә иртәләргә сугышка керербез. Исән булсам, хат салырмын. Аллага тапшырдым. Ниләр күрәсе бардыр инде. Хатны яздым 31 нче мартта, башка язарда сүзем юк. Исән булыгыз, минем исән кайтуымны теләп теләп торыгыз. Җир читенә китте инде Хәйрулла улыгыз, исән булсам, кавышырбыз, үлсәм, бәхил булыгыз.